Яйге мезгил алдынан районда янгынга каршы профилактика сараларына игътибар көсәйтелә. Шулай булуга карамастан, уттан зыян күрүчеләр ханы кәмемәй. Ошо байрам көндәрендә генә бер янгын усрагы Баймакта, икенчесе Түбәнге Идрис авылында теркәлгән. Һуңгыһында Ишле гаиләнең йорты, барлык мөлкәте янып юкка сыккан. Әле уку юлы адагы булһа ла, барлык мәгариф учрежденияларында янгынга каршы күнекмәләр үтә. Киләһе репортаж каланың икенче мәктәбенән. Ошондай профилактика эштәре янгын осрактарының әзерлек кимәлен билдәләү, махсус хезмәттәрнең әзерлеген тикшерү, балалар учрежденияларының янгын хәвефһезлек сараларына әзер булуын баһалау өчен бик кирәк. Күнекмәләрдә коткаручылар, Баймак үзәге дәваханаһы реаниматологы, укытучылар һәм укучылар катнашты. Мәктәптә янгын хәвефһезлеге сигналы эшләү менән бөтә укучылар һәм укытучылар эвакуацияланды. Янгын машиналары тиз арада килеп етеп, эште бәләгә калгандарды коткарудан башланы. Кабинетта камалып калгандардың береһен бейек баскыч куеп тәдре аша коткардылар. В рамках месячника пожарной безопасности мы сегодня в школе номер 2 города Баймак провели учебную тренировку по эвакуации, то есть с вызовами служб жизнеобеспечения, то есть пожарными, полиция, скорая. Также с детьми провели противопожарный инструктаж по знаниям требований пожарной безопасности в быту и в школах. При тренировках дети эвакуировались за 3 минуты, то есть никакой паники, спокойно все вышли на улицу и встретили пожарных. Мондай саралар мәктәптә тәүге тапкыр гына үтмәй. Шуңа укытучылар да, укучылар да паника тудырмай гына, иптәшләренә игътибарлы булып, хәвефле урыннарда тизрәк калдыру, көтелмәгән хәлдә үзеңне ничек тоту кагыйдәләрен яхшы белә ине. 2 раза в год у нас проводятся вот такие плановые эвакуации. Я считаю, что это очень нужно и важно, так как, мало ли, не дай бог, произойдет такая ситуация, и мы все дружненько сможем оперативненько сюда выбежать, и чтобы никто не пострадал. Бындай күнекмәләр бөтәбез өчен дә гадәттән тыш хәлдә үзеңне дөрес тоту кагыйдәләренә өйрәтә. Янгын һүндерү күнекмәләре тиешле талаптарга ярашлы рәвештә уңышлы үтте.